Әбиәлил районы Кырдас авылында яшәүсе безнең өсөн кадерле кешебез, әсәебез, өләсәебез Нәзифә Хиббәт кызы Мәхиянованы туган көне менән котлайбыз. Был хакта безгә уның балалары хәбәр итә. Кадерлебез 1940 елның 8 мартында Будыкай авылында киниякәй булып дөньяга килә. Өләсәем бик тырыш, уңган кыз булып үсә. 18 яшендә олатаем Назир Ильяс улы Мәхияновка кияүгә сыгып, 2 ул 2 кызга гомер бүләк итеп, олы тормыш юлына аяк батырга ярдәм итәләр. Кызганыска күрә олатаем был шатлыклы вакыйганы күрә алманы. Якты дөнья менән бик иртә хушлашты. Бер ниндәй авырлыктарга, кайгыларга бирешмәй, газиз кешебез теттереп дөнья көтә. Кесе улы Радик һәм килене Рима менән бергә яшәйдәр. Ихата тутырып, мал-туар, кош-курт асрайдар. Яй булһа, бакса, емеш-еләктән һыгылып тора. Бер дә тик ултыра белмәй кадерлебез. Ошо матур байрамы, туган көнендә өләсәйемә ныклы һаулык, озын гомер, балалар именлеге. Гел шулай безгә терәк таяныс булып, безне куандырып, озын-озак елдар яшәүен теләйбез. Иң изге теләктәрен һезгә балаларыгыз, ян-янсәрдәрегез, бүлә-бүләсәләрегез исеменнән Өфөлә яшәүче янсәрегез Алһыу еткерә. Газизегез һезнең өсөн йыр куюды ла үтенгән. Рәхим итеп тыңлагыз. Ләкин үтәрен бер һүз бәхетле итә. Яраткандардан язын гел ишетергә. Бары шатлыктан яшьләнһендер күзләре. Рәхмәт!